Көзілі көңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Табиғат. Ауыр шақта да, сағышлы шақта да табиғатқа барабыз. Табиғатның түрлі бұршуларын көргенде де ник алы екен бураннады, жилләре де шундай қырыс деген күнләрдә тәрізеден генә бағабыз. Язмышның түрлі тәңгәлләрен жырларға табиғат аша салабыз. Шигырьләр язабыз, табиғатны данлыйбыз, матурлыйбыз, сүзләрдә, уйларда. Ләкин біз табиғатның өзін шунча аңлап бетәбез микән? Ничек сулыш ала табиғат? Анысын Ходай Тәгаләгә генә тапшырганбызмы? Кайдадыр ватабыз, кайдадыр җимерәбез, кайдадыр таптап үтәбез, кайдадыр яндырабыз. Һәм бу безнең эш түгел кебек карыйбыз. Кемдер килеп төзәтмәләр кертергә тиеш кебек. Карагыз, сез бүген шундый матур тапшыру булачак. Кулымда әнкәй мәтрүшкәләре. Исен аңлатмалы түгел, илтеп, иснәтеп киләсем килә сезгә. Янәшемдә шундый шиләк тулы җимеш ни генә юк, баланы да һәм бүреләр дә, ылыс бүреләре дә, имән бүреләре дә, кедр бүреләре дә минем янәшемдә. Чөнки бүген кунагым шундый. Рәсәйнең атказанган төзүчесе, Юраның атказанган төзүчесе, 14-нче елда Башкортстанның ел кешесенә лаек булган. Бик күп номинацияларда лауреат исеменә әйтергә кирәк. Рәсәй буенча 125 кеше арасында гына табигатьне саклау буенча лауреат исеменә лаек булып медаль белән бүләкләнгән кеше. Авыргазы горурлыгы, чыгышы белән авыргазыныкы 55 ел гомерен Сибир тарафларына, кырыс тарафларга биргән һәм бар гомерен аеруча әйтәсе килә табигатьне сөюенә, аңа ярдәм итүгә багышлаган Хасанов Мидхәт Рауил улы бездә кунакта. Якынрак килегез, башлыйбыз туган тел эфиры дулкыннарына көйләнеп торасыз. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Зифа Нагаева сезгә һәм кунагыма хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Исәннәрмесез? Саубысыз? Шул кадәрле матурлыклар белән башлап киттек, Мидхәт Рауилович. Менә мин сезне күргәнчегә кадәр горурланам, авылда өемә туфрагы белән алып кайтып кына сипкән идем. Бүтән баланнарым тирәсе, карагатларның тирәсе мәтрүшкә булды да китте. Сез аның чын-чынында мәгънәле итеп аңлатмасын бирә аласыз. Минем бүген сезнең кайда туып үскәннән алып, кай җирләрдә елгыр егет булып, нинди сез газосварщиклар, шелтәрләрендә дә сез аннары эшләп Ишембайдан Себерләргә юл алып, аннары генераль директор вазифасына кадәрле үзегезне күтәреп, шул аралыкта табигать белән дус яшәгән кеше буларак халык экологы дигәненә аеруча басым ясыйсы килә. Хәлләрегез әйбәтме? Әйбәт, гөлләр кебек. Әйтеп китегез, карагыз әле, күкрәге тулы медаль. Мин сораган идем, буларны ничек күтәреп кәчтүн тота икән дигәч, удалы Зифа эштән бер генә диде. Чөнки барысында тагып килмәде түгел. Шуңа күрә горурлык белән әйтә алам, ул юбилей көннәре алдында. Ул кичкенә Дүртөйле авылының да авыргазыбызның да чыгышы белән бик тә данлы улларының берсе, авыргазының почетлы гражданины дип әйтергә кирәк. Мидхәт Рауилович, кайдан шундый сөю дисәк, кайтып китәбез инде авыргазының Дүртөйле авылына. Әйдәгез әле теге балык тотып, әтигез хәтта әйткән бит әле, 20 күкәй сытсаң, син тоткан табан балыкларыннан бер таба балык була инде дип. Киттек шул тарафларга. Каян табигатькә беренче сөю, караш, шуны караш, ким тәрбиясе? Мин уйлайм инде әти белән әнинең тәрбиясе беренчедән. Икенчедән безнең бит нәләләр, куртайлар бар, аларның тәрбиясе. Икенчедән, өченчедән авылдашларның тәрбиясе. Дүртенчедән авыргазы районның улакта булган безнең бит инде райком партия буладыр. Аларның моны воспитать иткәннәре шуларга шул нәтиҗәгә китергәдер дип уйлайм. Улакны бит инде моны хәзер кемдер елмайып битеп каршы ала дигәндәй, октябрьонок буладыр, пионер, комсомол, алар тоже үз нәтиҗәсен бирәләр. Алар бар да безне тәрбияләү, укыту, өйрәнү,
мәгънәсен бирәдер һәр вакыт. Шуның өчен безнең иң беренче әтәниләрне тагын зур рәхмәт. Значит, Туфраклар җиңел булсын, картаниләргә дә, авылдашларга да. Беренче укытучыларым бер кашыннан укмыйчак. Саҗида апа безне үгәтәдер. Ул бер генә укытучы бит инде 4 класска кадәр. Авылда теге зур кирпичтән салган пич, аны теге кора белән обшивать иткәннәр дә. Biz fufaykalar kiyip, üstlerden öteye koğla tuğadır ya. Ukağında iten yoğu verirler ya, tütün. Tırışa durmaşı bu kadar yapıdığında. Şunun neticesi bulgandır diye bileyim. Tabiatını yaratırga, bala şaktan ona sütü bile kırmese, bütün bile kırmediler bir sütü bile. Şunun için bütün buna etken isepler çıkan kişilerken barsana da şundan zor rahmet. Şunun neticesidir deyip bileyim. Biz инде менә сикертеп кенә үтәбез бу тәңгәрләрне. Анда озак тукталырга була. Без сезнең белән тапшырырга әзерлектә, сезнең белән бит ул хәйр очрашу, хәйр аралашу, инде тәҗрибә тупларга ярдәм итә. Мин бигрәк тә үземнең якташым буларак та күп еллар белгәнгә әйтә алам курыкмыйча. Менә сез Себерләргә баргач та биредә мин хәтеремдә сөйләгәннәрдән елганың кайсыдыр җирен буып куеп, менә бу табигатькә карата мөхәббәт башланган вакыт. Әти җибәрә кармак тотып кайтырга вакытлар, сез шунда ниндидер җирен буып куеп, шунда җим сибеп кайтып, шунда ниндидер үзегез ашламалар биреп, үрчиткән балыкларны тотарга өйрәнеп киткән. Шул Дүртөйле авылы ягыннан. Шулаймы Авыргазы елгасы. Ничек кадерлисез шул көннәрне? Анда бит Авыргазы елгасына мигрә түгел, бит бала шашда балык тадыр инде. Анда балык бар юлларны күбәйә. Без анда мәгънәсе нәрсә? Авыргазыны буып, анда Tilmen hesap koydular. Ol gündüz tilmen var bu şeydir ettimle. Kak elektrik stansı. Olga elektrikçi birileri vetinde. Şol buğanı buğanda tabii bu buna koyarsanız olur kazanım. Orta tabii yanlarında ileride tilercinlerde balık kalabilir. Balık kalabilir. Yok buna toban balıkları. Bir an şey balık paytıp bizden buna yukarıdağına yarım var. Şunu kürek bile buğa bu. Onda tilenlik maksimum 1 metre bir kadar indi. Şunda balıkçı berederim. May ayında berederim. Şuna disapit taşıp işletir bitim bile. Güz günü oktyabr azıklarında buna tümdara başlagaç. Al jarı jiberaderik de sirke koyup suyu kite balık oturup kalabildi. Tek zor bana çok toba balıkları istedir. No o vakitte halaylik yok, marazilik yok, koyak var ol balıklar. Bütün köşe kat var başa toradı biledir oldaşlarga. Ana şu vakitte idare mulasin, şu vakitte o ni volunteer bulgarsın bir andi volunteer ikol sizler bir andi işitken de o kadar yok ya. Ol şunday eti yani ne terbiyesi bizim 11 bala bir üskede bir bize pamuk aytmıştık. Bana hazır da bizge bir pamuk aytamiz. Bana tabiatga da kim bir varlaşaz varsına da koldan kelgençe men yordam etәргә тырышам. Себерләргә киткәч, сез сунарчылар белән, балыкчылар белән, оешмалар белән нык кына ярдәмләшеп, бер-берегезгә шунда бик җаваплы эштән аралашып киткәнсез. Һәм шунда сез үзегезне туйгансыз, монда җитәкләргә кирәк бу эшне. Ничегрәк алып киттегез шунда җитәкләп? Онда баргач та мен природан яраткач, общество охотников рыболовов бар бит инде вакытны. Лам Геннадий Тихонович председатель, ул үзе инвалид кеше. Ул миңа мөрәҗәгать итте. Мына ди безгә ди боеприпас та бирмәйләр. Урхаларда дар бирмәйләрендә, шуннан мылтык та бирмәйләр. Магазин төзергә кирәк. Или кирпичтән килешәбез бөтеннән. Улар нәрсә улар кумга барган, юк, исполкомга барган, юк, нефтяниклар. Уларны бик небары статья такая, неселевое использование материальных ресурсов филиаре. Шуннан уйлап тордым да biz әзрәк да безнең сметада барые мына вакытлыча зданиелар сооружения дип карап үтте. Мына шул статья буенча магазин и контора төзеп куйдым. Шуннан атыр сурутка йөридек. Монда бөтен охотниклар, рыбаклар шатландылар. Үзебезнең площадкада теге общественная организация создавать иттем. Общество охотников рыболовов дип аталган. Хәзер бездән күреп уже бүтән организацияларда организация итә башладылар. Моны мәгънәсе нәрсә инде? Моны без әйтәбез әлдә табигатьтә. Анда бит чиста була шунда койда шүпләмәйләр. Шүп җыгарда түгел. Шулай әйтәләр. Шуның өчен моны
общественный организациялар оша халык белән аралашып елгаларны, күлләрне, тирәкләрне чистарта башладык бит инде. Сез әле хәтта шул хәтта патриотик хисле кеше, яшьтән дә шулай булган кеше, анда да сез Башкирия дип, шушы участокны алып, исемен шулай калдырып, һәм Муса Җәлил урамы булдырып, Муса Җәлилгә памятник ачып кайткан кеше. Горурланасызмы менә? Әле дә бит шунда утыра. Сезне искә алалар, һәм бу күп елларга матур хатирә булып, тарих булып калган көннәр. Шулаймы? Варсы шулай. Анда ул вакытта бит инде безгә төзегәндә горком партии Великопольский Сергей Дмитриевич мына курс эшләйдер бит инде. Анда юл көне юк. Тоже миллион тусут на обеспечители кирәк. Җиргә кирәк инвестицияләр бит инде. Шуны эшләйдер. Мына эшне ничек тизләтергә, ничек мына әз булса да экономия итәргә, улакны рационализаторларның движениесе бар иде. Андый ниләр белән үзем рационализаторга даже премия бирделәр ул вакытта 15 сум. Шундый хәлләр белән эшләйдер, тырышып тормашып. Менә бу общество хуҗалары булып, бергә транспорт алып чыгадыр дигән организациядән мин официаль заявление язып бирәдер. Онда да шул эшне кашып кырда утырганда бергә сөйләшеп итеп хәл итәдер. Менә шул ягына хәзер күчәсе килә, тапшыруның матур ягына күчәсе килә. Бүгенге көндә сез тынып кала торган түгел. 55 ел гомер үтергәндә бик күп тәҗрибә тупланган, илгә хезмәт ителгән һәм табигать юнәлешендә сез әле бу яшьтә дә туктап калмаска эшләнгән проектлар дөнья күргәннәре. Һәм шулай ук балаларга тәрбияви әһәмияткә ия. Яшьләргә бик күп эш башкарыла. Әйдәгез шулар турында. Сез менә хәтта шундый матур итеп әйттегез. Кеше көтә кемнәндер. Элек табигать үзе әйтеп торган, мәсәлән, кар тотарга элек дәррәү чыга иде халык, кар тотарга тырышлыкта була торганнар иде. Шишмәләрне тазарталар иде. Елгаларны, күлләрне тазартып торучыларыбыз бар иде. Моның буенча бик күп эшләр эшләнүгә күңелне кырганнар бар. Менә бу хакта ниләр эшләтер идегез һәм сез ничегрәк очрашуларда балаларга, яшьләргә аңлатасыз, килер буынга, хәтта сез җитәкчеләр белән шул юнәлештә, тыгыз бәйләнештә алып барасыз, кайда гәпләшәсез, кайда шулай итәргә кирәк дисез һәм түләүсез ярмаркаларга хәтле кешеләрне җәлеп итәргә төрле юллар эшлисез. Ничек дип уйлыйсыз шушы юлларны? Табигатьне бит инде мына мин һәр вакыт әйтәм, табигать белән дус яшәргә кирәк. Табигатькә ярдәм итсәк, ул безгә ярдәм итә. Табигать мына чиста сулар, чиста балык, мына кедр арыклар, ул бит безнең мына тозалык йөзле гомер. Шуның өчен күп эшләр белән эшләшкәндә мин һәр вакыт әйтәм шулай. Мына күп кеше зорланалар бит. Или диванда тып критиковать итәләр бит. Мына күлләр кибә, камыш белән баса, балыклар үлә. Соң без бит ярдәм итәләр без. Күлләр кибмәсен өчен суын. Иң тәүдә мына без авылларны вакытында абасына әйткән салган безнең бабайларына рәхмәтлебез. Һәр авылның бит мына без елга буенда утыра, тау да бар, урманы да бар, күлләре дә бар. Соң бит алар чуть-чуть поддержать итәрәк. Моны нәрсә кирәк? Су битмәс өчен. Көз көне су алып төшәргә җырлар, әз генә шатып куярга кирәк. Да, мин хәзер бу вакытта әзерләйм. Трактор белән сөреп чыгабыз, су алып төшәргә, водотоки дип аталай бит. Шуннан соң машина белән дә мына эз су алып чыксаң, яңгыр яуганда машина эзенә сразу су алып төшәргә башлай суга. Шуннан соң кыш көне анда күл буена мына утыртырга була теге плакучий ива диләр. Ул бит тома бутыра җәй буена, шул көенчә су. Ул белән освежает, кичәдән бит су килә, наоборот гәрәйтмәй аны шул көенчә. Шуннан күлгә ибәрәбез. Мына белый амур дибез. Ул үләнне чистарта бит инде. Шуннан мына быел ибәрдек экспериментаты улиткалар дибез, теге оформлар куялар бит. Менә вакыт ибәрдек, су 2 атнадан соң мына шип чиста булды, алар эшләй. Кысылар ибәрәбез. Теге меди дибез, теге тоташан бака капшыгы диләр. Анысын да ибәрәбез. Ул мына белсәң, табигатькә ничек ярдәм итәргә. Ул мына үзең дә шот аласың. Ул читкәч.
Buna siz dürüst ettiniz, kuar tutup durumda. Bu bir sunu küterir için, elik bir yolanlarda dımsaklar için. Buna kürek bilen bir kuarttoları. Bizim etiyenlerde babaylar, ona pasat mutluqta başladılar bildi, İngilizlerge kuarttolar durur. Ne bugün bize kimi şeytanı. Hatta bu şu küllerde kuar tutsak, hoş günü benim şulay itemde, bulay okul bilen oturmayım, ben konkret üzüm, kürek bilen olup. Şunlar buna tuğmay turgan mekiler işlep, onda var buna beni kırmızılar üretti nişeşlerge. Aydattığına gaylaşınız biri. Buna mekerim bulup geç, teki tuğma bitinde koy bir şey koymuş, sıkıp koygan buna ul var, işte tuğma bitinde vakti bile. Emin teki garip kişiler süreç geçmeydi, buna kırmızılar olar işlep tuğmaylar kış günü. Olar ne diyeyim, buna şum gibi haklarlıkı. Şuraya yaş sıradan başkalar bitti. İyi olsa bir yılı değil. Şunun için olarak olsa düşüp ederler, tuğmaylar. Şunlar benim eksperimiz arıp aradım. Lukana böyle gidip üstüne Lukadan 5 ara bir tane kere kişiye kuarlatı işliyor. Koplayız onu, ilman solam, şey mısın, kıyagaz buna, koplaysına tişkiyle uyup, üstüne elip uyasın bura verir. Şundan sonra. Su, üzerinin buna temperatür suyunun tuğarga irik bilmeyi. O metrede basıp, metr 50 barat iş korkulağa. Bu kırmızı kayası değil son kinşe. Ol birden buna kuar tutu bulaydı. İkinciden boğalasına, kuar bit olduğunu kütere, kistarıt muzgara, bilmem soru etkende bizim lavinasında kaldı. Bizi 3 saat yorumlasana şu kuvaldılar ayı. Onda kuarasında kaldık mı dedi. Значит, buna доказательство. Kuar kistarıtlı ülkeye, şu kinşe. Şunlar ikincisi balıkların su jarı süleştik bildiğinde. Yaz günü iskusyonu bana çok göstergeler. Даже buna bizde yatim merhum. Onu bitedir. Onu toyuk dileri, onu oyuk dileri. Şovata bilen yol salıp çıkadır da ezgine külsüyüp çıkadır. Kuyaş ucu eritip şuna soğuğa başlaydır. Elinde onu bize kim bir şeydi yaz günü. Anara Mithat Raviliç bilen söyleşebiz. Şaltıratqanda eli koyda yerisiz deyim. Мен менә ди паркта ди, урманчылар паркында ди. Нишесез мин әйтәм анда. Менә ди алып чыккан ди, үземнең бүреләрне, кедр бүреләрен ди, үсентеләр үсен өчен ди, шуларны сибеп бирим, булганнарын җыеп бирим ди, шишкалар җыеп бирим ди. Бәйм әйтәм, галәмәт кеше икән бу. Аннары бер ир белән бер хатын очрап сезгә нәрсә дигәннәр әле паркта? Алар бит аптырап киттеләр инде. Ya siz derse toşla verirsiniz. Meydan toşla tutmuyor. O aşımda tutmuyor. Ne işit değil. Lazım kişide şarkı söyledim. İki darıklarım. Kıyı şalmaylar. Bu bitti. Dara oyda o istedim. Meydan bu. Ben esası da biraz üzüm istirem. Şunu için meydan yavur boşka kiler. Şunu için halka bana boşka toradım bilem. Onların üzerine de toradım bildim paketler bilen. Bunlar aktırıp gittiler şimdi. Her bir şey boşka torasın meydan boşka. Oturtağız. Meydan buna balalarını ürettiğiz. Bolalarga evet anlatsan, buna göstersen, onlar gözleri yorgunlar ipitalarını. Ana siz tağ başında yürgəndə, siz sibəsiz ikən şulay ırlıqlarını. Eytələr ikən, mənə ne üçün, ağaçlar üsün üçün, üsüntiləri kilip çıksın üçün, şuluq mətrüşkələr, şuluq alğanları qoydan içik toratırğa uylar uylap yürüysüz bitində. Şunda нәрсә degənlər sizə, ona bit barabir qışlar aşıy. Mənə şunu anlatığız ələ, mənsi bigirək də qızıqlı. Bu, neydə, gəlişirdə, mimarlarını toxtaşlar bizim Ruslan'a bütün birafilerini bitirgeç, yeşiller bilen, balalar bilen. Maşın kırını alıp bildim de meydan buna 20 litreli bir dra bilen iş. Meydan buna bu yolqa ona Yolqa usul, təbiqətli. Təbiqətə yördəm bitirge. Yördəm bitirge, yolqa usul. Buna toşlap çıxarsınız meydan hazır. Şuna meydan buna olan sırası. Ona da kuşlar uşaq bitəbit. Meydan dürüst etəsiz. Bu kuşlar uşaq bitələr, onların organizmi şulay işlənген, təbiqət sızdıklarını, onların seminaları jılıqda beli barısı gitmeyi, şul ki çığa. Onlar meydan bilirsiniz, kuşlar uşaqtasınız, onlar sizge rəhmət etə. İkinciden, onlar meydan uşağın da kaldırırlar, bitişi pamyot, onu uzan bir eyteler. Üçüncüden, samıqdan, onu tırtıp çığarlar bütün cilge. Oğaçlı da, jimişli de, şeşkelerli de, metruşkeli de, tam şekilde bitirdi. Oturtup çıkarlar. Şunun için bana yoz günü, onlar bunda oşap bitip ürengeç, bizim şeşkeler buna
келебірдебіз бітінде. Ол бұра әлі де орамда шешке атып отыра. Қорға бар, ол шешке атып отыра. Ол балқыртларын үзене бите кетіре. Менә тыңлагыз әле балқыртларын китерә дигәндә бүләргә мәҗбүр, чөнки шул кадәр сез тыңлаганда теге мин үзем белгәнен дә теге якка ишетәс килә. Мин хәтер шәйтә бакчамда да мин һәрвакытта минем күршеләр әйтәләр ди. Нишләп синең зуррак җимешләрең, әйбәт өлгерә, яхшы сортлылар кебек, шулай бездә шулай ук үстерәбез бит. Нишлисез әле бал белән ничек суны нитеп аралаштырып тыңлыйбыз? Яз көне bir ведра жылы су, bir ложка нинде полак. Бал, biz башкирский балайбыз. Размешайтәсең, разбавить итәсең и забор буйлап сибеп чыгасың. Ол бит инде мына балкыртлары Жәлеп итәргә балкыртлар. Алар бит 5 километрдан сизәләр. Мына фен, галип кешеләр шулай бит инде. Алар килеп монда шунда ошай башлайлар бит инде. Онан шешкә утыртып чыктык. Удал забор. Мына балашага сибеп чыкты, алар бизеп чыга иде шунда. Алар шешкәгә күчәләр. Ondan indi buna jilek şimiş ülgörüşe kurağı şeşke otkanda kura jilegi mileş ondan mıyıl, olma ağaçları, kıyar pomidor neyse borsunda olan apile hitap edildi. Şunun için bütün meselelerde zor olursa, motor olursa, kub olursa. Şunun buna bolalarga onlatkaş ne anı bizge etmeyler diler onu balaşağılar. Aytam da sizge etirge bir gasudarstaylı değil. Buna kitapta yazılmayan şul. Bunlar şundan iler. Bu bizim buna siz dürüst ettiniz. Halk buna üze bilip, üze anlatıp, bağlarga anlatıp, üze primer kursetsek. Buna ne diyecekler? Örnek balaları üretirken değil, örnek bulurlar ki. Buna onlar öğrenip şotlanıp aldılar, rahmet ettiler. Менә һәркем дә булдыра ала, ama biz әле башлаганчы тапшыруны. Siz менә шул Ширбәтнең мотор ресторанның хуҗабикәсе белән сөйләшәсез. Ул әйтә, менә минем иптәшем нидә шул су җыелган урыннарында пруд дибез бит инде эшләп, осётрлар кызыксындырдыгыз да сез аны. Алып китәләрме, аларны үрчетә аламы? Менә шундый сорау бирсәләр, теге яктан да безгә ни дип җавап бирисез? Булдыра аламы һәрбер гади кеше моны эшләргә? Булдыра, бу кешенең теләге булса, бөрсендә эшләп була. Менә бу проект отала Россия шутыр дип. Бу проект эшләй бөтен Россия буенча. Аны бөтен дөньяда беләләр. Менә халык интернетта киселәр, 17 сентябрь 2021 ел Франция город Страсбург. Международный форум по экологии, шунда начал проектны күрсәттеләр, сөйләделәр. И бөтен Россиядә тоже. Безнең менә Роснефть, Лукойл, Газпром, Сибур барса поддержать ителәр. Бу мен аны һәр вакыт әйтәм, менә бу живой и вечный проект. Монда балалар катнашырга мөмкин. Яшьләр, олылар, то есть бөтен яшәгән кешеләр монда бу проектта катнашалар. Шуны ярдәм итәчәкләр. 30-нчы елны Асётрны без бидән Красный Кирилдан чыгарабыз. Монда кемнәр монда участвовать итә, алар лицензия алалар, бесплатно. Которые монда балаларына күчә бесплатно тоже. Һәр вакыт бит шул килешә. Менә кешеләр безне тыңлаган, караган туган телне әгәр сорау бирсәләр, кайда аралашырга була? Мидхәт Равилович белән социаль челтәрләрдә нинди битләрдә утыра ул? Шәхси битләре бармы? Аның сайтлары бармы? Бу бик кызыклы кеше бит дисәләр, ни әйтә алабыз? Менә бу проектларга буенча да сораулар. Җегетләр бик кызыксынырга мөмкиннәр, балыкларны ничек үрчетергә, табигать буенча кызыксынырга балалар, волонтерлар оешмалары сезгә бирегергә тырышырга мөмкиннәр. Кайдан сезне табарга мөмкин дип әйтәбез? Бу Россия Сотер интернетта бар проект киргә. Икенчедән, минем телефоннар бөтен җирдә бар ул. Кемнең теләге бар, мин телефоннар һәр вакыт Хасанов Мидхәт Равил улы дисәң, анда биш чыга. Google'дан Анда бөтен проектларда чыга барса, ничек бар үрчеткән, ничек гүмбәләр утырттар, ничек агачлар менә гүмбә турында да сөйләп үтегез әле. Гүмбәне дөрес итеп утыртмыйлар, дөрес итеп үрчетмиләр дидегез. Димәк, дөрес итеп уңайында үстерер өчен, үрчетер өчен ничек булдырырга кирәк? Менә бу диде күрсәгез, гүмбәләр бидәр белән утыра бит инде. Ак гүмбәләр, алар тоже үстерәбез үзебез бит инде. Ул менә бит 10 ел тратить иттем шул ак гүмбәләр үстерергә. Бүтән гүмбәләр үсә. Әле бит интернет юк, ни юк. Язит журналда тегесе буны топка кыш укып чыгар да теге. Онда нәрсә дигән? Гүмбәләрне подкаш менә идә сатасыз да, калганын каршы ясагыз да. Заводда утырсаң үсә. Бүтән гүмбәләр үсә, ак гүмбә үсмәй. Оказывается, bir alim kişiler bir sürüşke şolar milyonlattırlar.
Sen de sulu koyan alasın. Metal koyan. Kıramasından orta yaşayayım. Ama şimdi buna zor yanlış işleysin. Buna o suda işleyge şunda бар одна тысячная доля хлорки, он говорит, напрочь убивает белую грибницу. Значит, все, что он надо минде. Хазır ikinci yerine müdahale alıp koydum da şu işe işip çıktılar. Hamısı çıktılar. Yok karamını nerse suyunu составы. Митхат Равилович, кышларга тукталдык. Менә бу кедрларны булдырасыз да, җыясыз пакетиклар белән кешеләргә таратыр өчендә иренмичә шуларны эшлисез. Капчыкларга беләки капчыкларга саласыз, таратасыз. Менә бу күрсәтеп тә алыйк әле. Менә шулай иттереп матур итеп эшли ул аларны. Менә шулай тарата. Менә шушы һәрбер ул аның кулы аша үткән яки үзебез дә шулай итәбез. Үткән бала да, кичкенә сабый да урманга үтәме, паркта йөриме, менә шуны сибәләп китсә дә, димәк аның берсе генә дә тормыш алса, үзенә яшәү алып, үсенте булып китсә, димәк табигатькә үзелешеңне керткәнсең. Шулай бит. Митхат Равилович, менә сез хәзер якынаясым килә күңелегезгә. Йөрәгегез матур, күреп торам. Урманларга барасыз, ниләр хакында уйлыйсыз? Сез килеп кергәч җырлар җырлыйсызмы? Күңелдә шигырьләр яраламы? Әллә алар телендә сөйләшәсезме? Нишлисез сез табигатькә? Ялгыз гына кешеләр сезгә якынайганда. Ну, her vakit ben kuşlarga, ciddiklere koşarlar var. Buna bu bir ara ciddi spor, помощь природе. Ben onda bir, даже 12. yılda miye neden gittiler? Tümünden. 2000 km Somali tanışıp, ondan sonra işi varsalar radyoculuk'a. Buna nişi gol, ciddi spor, помощь природе, nişi gol proyekt bittiğinde. Onlar büyük optarap atıp gittiler. Buna biz bitti, okşa kirek, oturtturga, kurşetlerge. Ama da bir de çağırmayısın. Ben de size çağırmayayım. Тапшыруны әзерләүчеләргә, менә сезгә Зифа ханым алып кайтып сипсәгез, табигатьтә бер өлешегез була чыгачак. Менә күпме җимеш орлыклары дип алып килгән. Әбүлпек да бар да киде. Хәтерләвеш. Нинди телдә сез алар белән кошларга ашатасыз? Сез сөйләшәсезме алар белән? Ничегрәк аралашасыз? Агачларны сез кочаклыйсызмы? Кайбер кеше башыма авыртканнары бит ди. Һавасыннан давленияларым югары булса, әйбәтләнеп китә диләр. Әйдә шул күңелгә якын игаль. Урманга керәсең. Буган шиткәчтә мин сызгырам кошлар күп. Менә. Әйдә сез күрсәтегез әле. Кошлар шып килә бит инде. Ondan тиеннәр йөгереп чыга. Onlar burunduklары килеп чыга. Алар бит теге бит сызгырга килеш бар. Алар ашасы килә. Мин алар белән шул вакытта мин һәр вакыт сәгатьгә барам икән. Һәр бер вакытта йөргән кирәк, һәр вакыт. Менә бит. Saat 8'de икән, 8'de, 9'da, 9'da, 10'da, 10'da. Көтүп торалардыр алар. Алар белән 9'га чыкты. Кил баша туташ уже йөгереп чыгалар барсы да. Кире чыкканда тайгалар, алар башаны даже белән сопровождать ителәр. Кушлар. Ошып. Алар башаны тонылар. Даже менә безнең Ахтабек бик оптырай. Менә дип без машина килсәк ди, үрдәкләр онда кыркозлары, акышлар ушып китәләр. Нигә син килгәндә алар ушып китмәйләр? Тик утыралар ди инде. Минем машинага барып китсәк, алар утыра. Тәшвалар бит сез бит охотниклар отасыз. Мин наоборот ошатып кына йөрим аларны һәр вакыт. Шулар машиналарда да тони кишеләр тонилардыр инде. Анда балыклары да ошатырга бер урында гына соны ошатсаң, вакытында. Даже хәтта алар да биреп көтүп торалар. Кеше ышанмас. Бара булай дип кул чапсаң, шуап биттереп, биш алтырат кылапок булгач бит инде, уже су койнай башлай. Бер урында шулай ошаткач, бер урында. Аны бара biz колхозда үрдәк үстергәндә нишеләр. Колокол солдаталар да үрдәкләр чыгып шобалар, тик ошарга бит инде. Шулай күп иде. Алар бит тоже җәнлек, табигать җәнлекләр, табигать кошлары бит инде. Алар белән дус яшәсәң, бара мин кулдан килеп алар ошайлар, кошлар. Бара бездә пистәкләр бит паркта йөргәндә киләләр. Тиеннәр күлдә булып ошай бит инде шул кичә. Тегендә бездә бара кедровка дибез, зур кош. Даже барыкның башына табыл койрыгына тарта, бир кадрларда бар шундай төшер булган шул кичә. Алар белән дус яшәсә, алар бергә безгә, біз аларга помогать итә, алар безгә бит инде ярдәм итә. Бара шундай хәлләр unda. Эш хезмәтләре, менә безнең истәлебезне шундый матур итеп данлап утыра дисәк тә була шундый. Сезнең монда белешмәләр, сезнең хакта. Тагын күрсәтеп кенә алыгыз әле, ана Кыргызда матур китап, менә кызыл төстәге китабыбыз, шундый экранга күрсәтеп алыйк. Искитәрлек табигатьне яраткан, табигате белән матур шәхес бездә кунакта. Менә книга доблести дип атала. Шундый матур аралыкта, аралашуда әйтәсе килә. Ул әле мәчетләр төзеп, Сибирдә дә мәчет төзеп, авылда, туган ягында, Ургазда да мәчет төзеп,
Аллаһ Тәгаләгә дә үзенең шушындай изгелеген биргән кеше. Шуңа күрә хәтта Мидхәт Раул шәйтан идедер әле чарада әле нәрсә дип әйткәннәр әле, яңгыр ява туктатып та булмый дигәндән нәрсә дип әйткәнсез әле? Мен прямой связь. Туктаттым да. Туктады. И Алла. Шундай матур аралыкта гаилә хакында сораулар бирмәй мөмкин түгел. Кешенең ничектер инде тормыш иптәшеңдә исеме бит Гөлчәчәк. Үзе гөл, үзе чәчәк. Шуңа күрә исемен сайлап шул табигатьтән булсын дигәннән түгел, мәхәббәт булгандыр инде. Матур яшисездер дип әйтәсе килә. Гаиләдә 4 бала, сезнең үзегезнең һәм инде оныклар 3. Әле демографик хәлен яхшыртырбыз әле без. Киләчәктә шундый өметләр бар дип торасыз. Шулай бит. Менә шундый сорау бирәсе килә. Гөлчәчәк ханым шул кадәр табигатьне яраткан кеше инде төшендә дә шуны күрәдер, ашаганда да шуны уйлыйдыр булган кеше белән рәхәт микән, җиңел микән яшәү? Яки табигатьне миннән ныграк яратасың дип авалашып торганы юкмы? Көнләшмиме табигатьтән? Юк, монда мине сорыйлар инде. Хәлләр ничектер, миндә гөлләр кебек. Әй, монда синең хатын Гөлчәчәк булгач, синең һәр вакыт гөлләр кебек инде ди. Шул кичә әйтеп, монда шын күңелдән рәхмәт әйтәс килә Гөлчәчәк үзенә, әбигә, арап тудырып карап үстергән шундый матур акыллы кызны. Ул да табигать ярата мине кебек. Ул монда Гөлчәчәк аны дөрес исем биргәннәрдер. Ул монда гөлләр үстерә. Безнең йортта башында утыра бит. Анда таш тегесенесе. Анда бакчага кирсә, бүтән кеше утыра. Бу гөлләр ничек үсә монда дип. Бәйдә бар Гөлчәчәк үстерә. Шуның үсә ул. Мен анда кедрлар үстерәм, гөмбәләр үстерәбез. Сезнең бакчада ниләр үсә тагын? Бүтән нәрсә кедрлар. Виноград үсә. Менә утыртырга кирәк. Виноград үсә бит. Теге үрмә гөлләр дип без кедрлар үсә бит инде. Анда борбалар да бар, миләше дә бар, буйлы да бар, алмагачы да бар. Нинди ağaçlar var? Җирдә бит Пышмак, пышмагы, дыр дип уйлыймын. Утыртырга кирәк, карарга кирәк. Алар диләк булсын. Тормышта сезнең өчен иң мөһиме яшәргә тугансың икән ни дип уйлыйсыз? Мидхәт Раулович, юбилей алдыннан шундыйрак сораулар бирим әле. Яшәү димәк, Ну, моны юкка китап сузмаганнар инде. Созидатель Хасанов дип. Шул кичә бу дөньяда бар, безнең зрительләргә нәрсә әйтәсе килә. Бердән барыбызга да күңел тынычлыгы булсын. Тазалык. Тазалык булса, күңел тынычлыгы булса, кеше зак яшәй, бәхетле яшәй. Шуның өчен нәрсә кирәк? Бер-беребезгә ярдәм итү кирәк. Дөньяда төрле хәлләр була. Прямой ситуация безнең әти мәрхүм әйтәләр, улым, иң тәүдә кеше булырга кирәк. Ондан соң начальник, чиновник булырга кирәк бит. Һәр вакыт кешегә ярдәм итәргә кирәк, кешене хөрмәт итәргә кирәк. Тагын искә төшерәк, Саҗидов абызның шулай үгәтәдер. 1-4 класста укыганда, кешене 8 ел мәктәп үткәндә безнең классында Райша апай, ул бик хөрмәтле, бөтен балалар да, укытучылар да аны бик уважай итәләр. Бүген дә аларны искә алабыз һәр вакыт. Әйбәт сүзләр белән һәр вакыт алар безне күрәттеләр менә шулай булырга. Бүген инде шундый горур дәрәҗәле бияклектәсез. Эшләнгән гамәлләрегез, кылган изгелекләрегез дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан, халык тарафыннан, табигать тарафыннан языла бара. Табигатьнең үзе тарафыннан языла бара. Киләчәккә барган юлында Мидхәт Раул улына нинди теләкләрдә каласыз үзегезгә? Ничегрәк сез алда үзегезне күрәсез? Дөньяви вазифаларыгызда кайсы аралыкта калыр идем дисез? Әйдәгез әле шунда ишетик. Хәзер 25 яшь тула димия. Хәзер бөтен булган үземнең тәҗрибәне, бөтен булган бу экология темаларын бит первочинна үземнең балаларга, бөтен булган балачага аларны үрәтергә, күрсәтергә, аңлатырга кирәк. Сезгә зур рәхмәт. Анда бу передачаларны былтыр 3 ел булды безнең. Бик күп звоноклар булды бит инде. Бар да интереслар әнишик. Ничек суларны сылтап итәргә, водоемнарны бит күлләрне, ничек барып күрсәтергә, ничек кедрлар үстерергә, ничек умырташылыкка бала инвалидларны укытасыз, аларга бит кызыксыналар.
Мына әлі Орысша бір орнашқанда металлургия майсыз. Бізге де еттен кіші қойды. Не бете-беткені күтіп отырасыз. Мен бәлек шоқта бір кімді айтмайды емей, сүйек жүймейді қат дейм. Сүйек жүйіп, қормақ, нәрселер, бүтін нәрселер орынға, онда пәкес, үстіп келеді, біздің ішті болмайды дейм. Ана бүтін орынға біле, біздің тілік шады орынға бетінде. Болашаға айткеш, болашаға олар Yolda, yol pitarik bizler yolkunlara çok gelişe. Buna da şunu anlatkaç küçük. Демек, өзіңізге тілек табиғаттан айырылмышы, артабан давам етергә. Минем инде кыска ишетергә җавап телим һәм бу сорауны бирәм. Бәхетлеме? Сез үзегезгә үзегез күзгә караган кебек әйтегез бүген, Мидхәт Равилова. Мин иң бәхетле кеше дип сорайм бу җир шарында үземне. Bizim balışak büyük vakitler oldu derlerse, bizim bir telefon yok, televizor yok, elektrikçisi yok. Biz buna tırışıp, işlep gelirik, belki çoktan yok. Bizim etiyeliler etken imindi. Biz bir interviyalarımız olar işte, kişatamız olar işte. Onlar bizge uğrayak varıp, üzleri bana bizi ürettiler. Okutuşlarga, sürgüler, zor rahmet. Üzerimiz bilen, Suriye Türkiye'de, Başar Zastavı bizni soklav alıp aldıysanız sağlayın, çok iyi işe. Мына ир кеше дом сарырга тиешле бит. Ага шутыртырга, балалар үстерие. Мен думала түгел гордлар строиттем дигән. Агачларны уже исәбе салып утырткан. Уллар үстердегез, кызлар үстердегез. Әлбәттә, дип өстәп куяр идем мин. Бәхетле булмый кара шундый язмыш белән. Ул бит әле шундый язмыш белән туугына түгел, ул язмышны кулларында, урманнарда кошлар итеп сайратып, иңнәрендә имән үстергән тамырлардан күтәрелгән дәрәҗәләреңне аклап, саклап яшәлгән матур гомер, юбилейга килгән гомер. Сезгә карап, сезнең кебек егетләребез барга сокланып, әйтер юллар яңгырый күңелдә. Туган җирнең асыл егетләре нинди була? Күкрәгендә аның тормышка, кешелеккә, якыннарына, газизләренә, илебезгә типкән йөрәгендә сүрелмәслек сөю була. Битарафлык хөкем сөргән тарафларны уятырга кирәк, тормышларны яратырга кирәк, табигатьне яратырга кирәк дигән күңел була. Ул кем була? Асыл егетләре шундый була. Нәкъ бүгенге тапшыруыбызның чираттагы кунагы Хасанов Мидхәт Равил улы кебек. Юбилейгызга алдан ук кулъяулык булгап барасы килә. Бу тапшыруыбыз аша сезнең куллардан ярдәм күргән, табигатыбызның бар сулышының рәхмәтен юбилей уңаеннан, бар рәхәтен, урманнарының әлеге бер ата шаулап торуларын, үзегез сызгырып уяткан кышларының сайрауларын эфир аша сезгә юбилей уңаеннан бүләк итәсе килә. Һәм шулай дип кабул иттегез дип ышанасы килә. Шундый матур шәхес белән очраштык. Шундый матур тапшыру булды. Сездә әйе дип башкага сез иманым камил. Киләсе күршүләргә кадәрле. Күзгә күз карашып тапшыруы шуның белән ахрына якынлашты. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.